Kәҗә аша сикерү. Ярдәм кирәкме? Хәзер булышам. Апа! Төшәсе булгач, нигә менеп азапландың? Бу шундый спорт кәҗәдән сикерү дип атала. Мин әлегә өйрәнәм генә. Бу нинди кәҗә булсын? Кәҗә мондый булмый. Тайрай, әйдә ашыклык кертик. Ашабыз спорт иленә бергә, телибез спортчы булырга. Менә карагыз. Хәзер аждаһаларның ничек сикерүен күрерсез. О, әйдә башта яхшылап әзерләник. Өйрәнүне шыкырга сикерүдән башлагыз. Ярар, шыкыр бар, аңладым. Йөгерәбез, этенәбез һәм сикерәбез. Ия! Сикергәндә ике аяк белән тынырга кирәк. Ой. Менә ул дөрес сикерде. Ә хәзер әйдә миңа сикереп менергә тырышыгыз. Менә хәзер мин сезгә ничек сикергә кирәклеген күрсәтәм. Тынычлан. Кара, ул бит кулга кебек. Аңа берәү дә сикереп менә алмый. Ой, былай ничек? Ой, былай. Менә былай бик шәп. Оп! Ура, сикереп мендем. Менә бу чыннан да кәттә сикерү ичмасам. Ә мин исә ничек сикергәнемне үзем дә сизми калдым. Хәзер сикерергә дә куркытмый. Иң мөһиме, эшне ашыкмыйча эшләү. Ә бу кем тагын? Игрәк озын. Бу ат, аның аша да сикерәләр. Шәп. Безгә өйрәнергә икән әле. Барын булдырабыз, барын астабыз. Мультсериал Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.